Композитор Феликс Мендельсон, шағир Ғамил Авзал, Фәузия дөрес әйтә дигән музыкаль драмасыннан «Айрылышу» дигән өзек. Катнашалар. Судья. Судка ире белән айрылышырга килгән Фәузия исемле ханым һәм Фәузияның шүрепләре җитешмәгәнрәк ире Альфред. Музыкаль увертюра. Маэстро, рәхим итегез. Судья. Бер загыз теркәп утыра, чәчләрне чәчкә бәйләп. 5 судья айырып утыра, яңак итләрен чәйнәп. Уф, Алла! Хатын белән ир керәләр, хатын. Исәнмесез, иптәш судья? Исән сау торасызмы? Ял итеп утырасызмы, әллә эш кырасызмы? Айрыгыз әле безне, законлап әйбәт итеп. Таныш белеш чәйнәмәсен, чат сайын гайбәт итеп. Бу имгәктән кытылырга, ялгыз яшәргә әзер. Бөтен кеше айрыла, модасы шундый хәзер. Мәхәббәт көтеп тилмергән тиле тундарым тузды. Шушы хәйрчегә чыгып, яшьлегем зая узды. Ивановтан да көнли ул, Шакировтан да көнли. Культура әдәп белми ул, заманча сөя белми. Фәузия дөрес әйтә ул. Фәузия дөрес әйтә. Аңлашылды, дуслар, булды. Айрылышып ни файда? Айрылу планы тулды, килерсез бүтән айда. Айрылышкач кем отарда, чәчәк тотып кем котлар? Әйбәт кенә шөкердәшеп, бергә торгыз, дуслар. Айырмыйм, айыр безне. Ул диванда, ял итә кырын ятып, чәй эчүләрен яратмыйм, авызын чапылдатып. Үзе юнсыз, мәхәббәтсез, ağzında сүз тормый. Газет укып яткан була, янәсе ул культурный. Кешеләре мал таба дөнья шатлыгы белән. Минеке дә мина уйный адәм актыгы белән. Алдаша белсә иде хит, хәйләләр кырсын иде. Сиям иркәм, сиям җаным дип кенә торсын иде. Кайты белән өстен салып, телевизорын кили, унга алып, 5кә сатып, бизнесмен булып йөри. Фәузия дөрес әйтә ул. Фәузия дөрес әйтә. Икегезлә, икегезнең битегез шул, икегез дә пар килгәнсез, тигез гомер итегез, айырмыйм. Дөнья көтәргә өйрәтәм, эткәләп тә төрткәләп, кара кашына кызыгып, хәрәпләр булдым нәләт. Әтисе көтүче иде, чабата киеп ирде, этләре дә усал иде, гел миңа карап ирде. Үзем ыштым, үзе юаш, тауык та тауык инде, күреше Сафураның ире кандидат наук инде. Айыр безне тик торма, әйткәнне яхшы тыңла. Фаида Максудовна мин, Фаида Максудовна. Кая барга белермен? Ишекләр кагармын мин, кемгә язарга белермен? Права табармын мин. Права табарбыз без. Фәузия дөрес әйтәсең, Фәузия дөрес әйтә. Айырмыйм дигәч, айырмыйм. Әйттем бит инде сезгә. Килерсез киләсе көзгә. Гариза язып безгә. Шулаймыны судьякәем. Хәтерлисеңме соң, яшь чакларда без артист булып йөргәндә, бәрхет пәрдәләр ачып, син билет тикшереп тордың, ишек төбендә басып. 1 ел кыш чебеш идең син, танавың юш иде. Шатан гаптри малае, сайрарга кереш инде. Син почет тактасындамы? Мин почет тактасында. Зор кеше булгансың икән, галстук таккансың да. Күзләрең майлы ялтырый, сөяркәң бардыр әле. Назланып торма, авылдаш. Турыдан ярдыр әле. Турыдан ярдыр давай. Ну, икегезлә. Тирес икән битегез шул. Икегез дә пар килгәнсез, кадалышып китегез. Айырам. Шулаймыны судьякәем. Шулай ук моны инде. Ирне бераз өркетерлек чара юкмыны инде. Фәузия дөрес әйтә ул. Фәузия дөрес әйтә. Фәузия туры сүзле ул. Фәузия нурлы йөзле. Мин акыллым сиңа карап,
Айырылып китәмме соң? Алтын кебек әлфритемне әбижәйт итәмме соң? Әйдә киттек, әлфриткәем, көймәне борыйк әле, судьяләргә үч итеп, ялт итеп, торыйк әле. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Әле генә сез караган спектакльнең үзекнең режиссеры, дирижеры, костюмеры, бутафоры һәм бердән-бер актеры сезнең каршыгыздагы Татарстанның атказанган артисты Виктор Шарафетдинов булды.